Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә. Сүзләрем бар минем, алачагым сиңа. Бигрәк тиз үтеп киттем, җәйге җилләр сыман. Хаталарым кичер инде зинһар, алачагым. Һаман шулай искә алам, сине сагынам, сагынам. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген Казаннан Казанга тапшыруы Башкалабыз Казанда. Башкалабызның Совет районында урнашкан мәктәп гимназиясендә. Һәм без биредә гөрләп кайнап торган тормыш шулпасында узытырга телибез. Моның өчен төпле һәм бу юл әле бик тә завыклы сәбәбе дә бар. Безнең белән бергә булыгыз. Шулпа дигәч әллә ялгышып, безне мәктәп ашханасына озатып җибәргәннәр. Ә монда балаларны тәмле әбәд белән сыйларга җыйналар. Барда кайный, кызу, парлы. Әллә тәмле исләр, әллә инде парлары тәэсир итте, әкияттә кебек адаштык без кыскасы. Әкияттә сымак адаштык та, киноларда кебек янә пәйда булдык тылсымлардай. Пар болытлар арасында. Безнең исәп бүген нәкъ менә шул мавыктыргыч мөгъҗизалар тулы тылсымларга ия кино хакында сөйләшү. Безне затасызмы, коясызмы? Алдагы мәгълүматны мин тапшырубыз геройлары өчен ихластан шатланып һәм горурланып җиткерәм. Күптән түгел Башкалабызның 180нче күп профильле полилингваль, ягъни берничә телләр өйрәтеп, берничә телдә белем бирүче гимназия укучылары педагоглары белән бергәләп тамашачыларга үзләре төшергән беренче тапкыр мәктәптә укучы 100гә якын балага бер юлы үзләрен артист итеп күрсәтергә мөмкинлек биргән, татар телендә дөнья күргән нәфис фильмны тәкъдим иттеләр. Авторушка дигән исем алган әлеге фильм. Һәм ул тулысы белән смартфон, гади iPhone-га төшерелгән, ә гадәттәгечә камерага түгел. Операторлардагы әлеге мәктәптә укучы балалар. Бу мәгариф һәм мәдәният өлкәләре өчен яңа бер алым, киң таралмаган дияр идем. Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә. Әбит баксаң, Ирак дөньяда, бу өлкәдә алга киткән башка күп кенә илләрдәге кинематографиядә мондый усулны, фильмны гади телефон, смартфоннар ярдәмендә төшерү мөмкинлеген инде күптән һәм хайран уңышлы гына кулланып киләләр. Төп сюжет линиясына килгәндә, фильмның исемен аклап диярсең, бар да биредә әлеге дә баягы шул авторучка тирәсендә бетерелә. Экранда күрсәтелгән маҗараның төп идеясе тормыштан алынган. Фильм Пермь өлкәсенең Барда районында урнашкан бер авыл мәктәбендә 1969 елда чын-чынлап булган хәлләргә нигезләнгән. Әкият сөйләсәм, борын-борын заманда дип башлар идем мин сүземне. Чын барлыкны тасвирлаучы кинофильм хакында сүз тоткач, булайрак башлап җибәрергә теләдем хикәямне. Моннан күп еллар элек авыл мәктәбенә кара белән язырга яләшкән укучы балаларны аптырашта калдырып, беренче тапкыр шариклы авторучка алып кайталар. Авторучка фильмы беренче карашка бары тик шул хакта. Кызлар, сез минем
мактана дип уйламагыз инде. Минем әтигә Мәскәүдән яңа авторучка алып кайтканнар. Бираздан бөтен укучыларга да алып кайтачаклар. Нәни? Ярма карасаң. Әйберле бу. Бар? Юк. Кара, ягъни русчалатып әйткәндә чернила белән язуны, түгәрәк башлы шариклы ручкага алыштыру җәмгыятьтә, мәктәпләр өчен бигрәк тә үзе бер сенсацион күренеш, алга китү булган. Кызганычка каршы, каләм белән язуны бүген бер каяда берничек тә күрмәгән балаларга моны аңлатуы кыенрак эш шул. Инде кинофильмга әйләнеп кайтсак, авылдагы мәктәп балалары класста беренче тапкыр барлыкка килгән уңайлы язу чарасын авторучканы яхшылап күреп өйрәнергә өлгермиләр. Сәбәбе гади, авторучканы шәһәрдән бабасы янына кайтып, биредә белем алучы Кәрим исемле яшүсмер фильмдагы төп геройларның берсе кызыгып үзләштерә. Мәктәп директоры гаеплене ачыкласа да, бу хакта башка укучыларга ачыктан-ачык әйтмәскә була. Бармак төртеп күрсәтми каракка. Аның үзенә башкаларга сиздерми генә авторучканы кайтарып бирү мөмкинлеге тудыра. Бары тик тәҗрибәле мөгаллим, нык акыллы кеше куллана алырлык педагогик алым бу. Шулай бит, дуслар. Син ник елыйсың? Мин анда бик авыр. Балалар, сезнең арагызда берәрегез гаепледер дип уйламыйм. Бүген дәресләр булмаячак. Барыгыз кайтыгыз. Иртәгә дәресләр үзгәрмәячәк. Авторучка бу кинофильмда бер төрле символик мәгънәгә ия. Пычрактан чистага, карадан акка, яхшылыкка индәп торучы бер төрле җиһаз, әйбер дияр идем мин. Мондый сыйфатлары булган бала һичшиксез игелекле һәм мәрхәмәтле кеше булып үсәчәк. Шушы урында тәрбияви алымнар һәм кино хакындагы сөйләшүдән бераз читкәрәк тайпылып, шариклы, ягъни түгәрәк башлы ручканың кыскача тарихына тукталу урынлы булыр. Интернет мәгълүматларга күз атсак, шариклы ручканы моннан 2 гасыр элек уйлап тапканнар. Бүгенгедә яхшыртылган, үзгәртелгән хәлендә ул әле нибары үткән гасырның яртысында барлыкка килә. Тарих белгечләре авторучканың тарихы авантюрлы романнардан һич кенә дә ким түгел дип шаяртырга яраталар. Әйе, бу өлкәдә эшләр нәкъ шулайрак тора. Конкрет исемнәргә килгәндә, беренче шариклы ручканы 1888 елда Америкада яшәүче банк хезмәткәре Джон Лаунд уйлап таба. Соңрак шариклы ручканы камилләштерүдә барыбызга да таныш булдыклы кеше легендар шәхес Джордж Паркер көч куя. Үзе тарафыннан үзгәртелгән ручкага әлеге акыллы зат 1904 елда махсус патент тапты. Шариклы ручкалар тарихындагы киләсе сизелерлек адымны 1938 елда тумышлары белән Венгриядән булган абыйлы энеле Ласло һәм Георг Биролар ясыйлар. Беренчесе ручканы хезмәте буенча гел кулларында тотырга мәҗбүр журналист, икенчесе талантлы химик. Алар тарафыннан шариклы ручкага айрым патент алына. Бөек Британияда бу юлысы. Энекәшләрнең берсе Ласло исемлесе, шариклы ручкага киләчәктә көчлерәк мөнәсәбәт белдерүчесе, яшәү урынын төрле сәбәпләр аркасында башта Франция һәм Испания, аннары Аргентинага үзгәртергә мәҗбүр була. Соңгы яшәү урынында тагы да камилләштерелгән ручка ул янә патент ала һәм 1943 елда бу өлкәдә үзенең елына 7 миллион ручка ясап сатырга мөмкинлек бирүче махсус компаниясын төзи.
Уяу егет шул ук елны үз товары белән Америка Кушма Штатларын яулау ниятен дә белдерә. Әмма бу вакытта инде ручкалар чыгару һәм сату белән Америкада уңышлы итеп Милтон Рейнольд әфәнде шөгыльләнгәнлеге ачыклана. Ласло бирү белән Милтон Рейнольд арасында озакка сузылган чын мәгънәсендә сугышларда сутлашулар күп була. Алар барсы да уңайлы язу чарасы ясау һәм сатуга булган хокукларга дәгъва белдерү белән бәйле. Чөнки Милтон Рейнольд әфәнде бир уйлап тапкан ручкага Америкада үз исеменә патент алып, махсус лицензиясез генә шариклы ручкаларны күпләп җитештерү һәм сатуны оештырып җибәрә ала. Шунысы кызык, ахыр чиктә суд Америка егетен үпкәләтмәскә була. Ул да шариклы ручкалар җитештерергә хаклы дип табыла. Бу исә Ласло Бируга Америка Кушма Штатлары ручкалар сату базары буларак инде бөтенләйгә ябык дигәнне аңлата. Әллә Венгрия кешесе Ласло, әллә Америкалы Милтон хаклы булган бу очракта, хәзер инде моны бер Ходай үзе белә. Менә француз Марсель бик гадел эш итә бу өлкәдә. Һәм биролардан бар кирәкле хокукларын сатып ала. 1953 елда бу гадел француз ручкаларның бик тә камил булганын уйлап табып, бу өлкәдә чын революция ясаганын ассызлыклап үтү дә урынлы булыр бүген. Рәсәйдә бүген инде күп тапкырлар искә алынган. Ул заманнарда мөгъҗизага тең язу чарасы үткән гасырның 60нчы елларында гына барлыкка килә. Шариклы ручкаларны күпләп ясауга исә безнең илдә 1965 елда керешәләр. Әмма ул заманнарда ручкалар бик кыйммәт тора. 2 сум һәммәсе. Бу хайран зур акча. Шуңа да айына 90-120 сум хезмәт хакы алып эшләүче әтиәниләр арасында мондый затлы язу чарасын укучы балаларына алу күп чагында урынсыз дип табыла. Соңрак шариклы ручкаларның бәясе башта 1 сум, әннәре 35 тиенгә төшкәч, һәм инде нибары 10 тиенлек ручкалар өчен алмашлы пасталар барлыкка килгәч, бөтен Россияле шариклы ручкаларны куллана башлый. Баласы чагасы, яше карты да. Кара белән язу мөмкинлеге биргән каләмнәр кыйммәтле бүләкләр рәтенә күчә һәм завыклы байларның мотор аксессуарлары булып кына кала. Шулай итеп каләм һәм ручкалар белән бәйле дөньясы аслы килә. Нәкъ менә бүгенге, хәзерге дөнья диярсең. Һәм ручкалар белән бәйле тагы берничә кызыклы мәгълүмат. Бүгенге көндә җир шарында секундына 125 шариклы ручка сатыла. Елна һәр кеше уртача 4 ручка куллана һәм әлеге язу чарасының сыйфаты яхшы булган чиракта аларның берсе белән генә дә 50 мең сүзне кагазда язырга була икән. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәзер кулларыбыздагы, кесәләребездәге, портфельләребездәге ручкалар хакында күп нәрсә беләсез. Авторучка фильмы белән дә хәзер инде таныш, әмма әлеге кинода уйнаган, үзләре дәген чын тормышта ручкаларны рәхәтләнеп кулланучы артистлар белән генә якыннан таныш түгел әле хәзергә. Әйдәгез, бу җитешсезлекне бетерәбез. Кузгалдыкмы? Кызлар, егетләр, Ышын ашыктыгызмы, булдырдыгызмы бу зурлап башлаган эшне? Әйдәгез бергәләп искә төшерегез әле. Менә беренче тапкыр фильм экранда күрсәткәндә сез үзегезгә үзегез ничек иттереп кул чаптыгыз? Афәрин, молодцы! Әйдәгез әле мин бу артистларны берничә сорау белән интектерим әле. Әйтегез әле миңа, менә кем сезнең буеннарыгызга нәкъ менә ул элекке заманнарда кебек иттереп, нәкъ тормыштан алган кебек иттереп галстукларны, пионер галстукларын бәйләде. Кемнәр иде ул? Лилия Хамбаловна иде. Бер үземе? Чулпан Ваниловна. Лицета Фиковна. Эшәү. Әйе. Лилия апасы, Чулпан апасы, Люция апасы. Әйдәгез, әгәр дә безне карасаларга сәлам юллыйбыз бергәләп. Привет, привет! Авторучка кинофильмында кулларына попкорн урынына горн алган егетне дә очраттык без. Әлеге музыкаль инструментның татарчасы быргы була, уныткан булсагыз. Кая ул менә пионерларның бик танылган музыкаль инструментында уйнаган егет безнең. Кем ул? Кая ул?
Кем була синең исемең? Минем Азат Марданов булам. Азат Марданов. Кая синең хабыргың? Мин белмим. Беләсезме нәрсә? Тагы бит әле бу горыннан, быргыдан тыш, быргы тавышыннан тыш тагы бик кызыклы, матур яңгырады берничә тавыш монда. Чай кирәк, чай бирегез. Безнең чәчәсебез килә. Мин пионер, минем орден аласы килә. Ике мәши баласы, ике шитан арасы. Без ул егетләрендә чакырыйк әле бирегә. Кемнәр булдылар алар? Менә талантлы кызларның тавышлары сүз белән генә түгел, моңлы көйләргә салынып та бирелде кинофильмда. Алар башкаруындагы өлкән яшьтәге күпләргә таныш сугыш чыры аеруча йөрәк өзгеч яңгырады. Балалар, торыгыз, балалар, ашыгыз суына табында. Ничә ел тыңлар балалар, идердә хатынлар ярында. Уятма, яңгызы сыйнала, айларны, елларны санапар. Күңелдә һаман яшь бала. Кемнәр җырлады кинода? Һәм без бүген тагы 2 кешене искә төшерми кала алмыйбыз. Балалар арасында төп рольләрне уйнаган Асия белән Кәрим. Әйтегез әле, сезнең чын исемнәрегез кем була соң, Мәдинә. Мин Булат. Һәргәз әле киноны караганнан соң, иптәшләрегез, классташларыгыз, жених и невеста, тили-тили тесто дип көлмәделәрме соң, үртәмәделәрме үзегезне? Юк, Альберт абый. Шундый хәл булмады. Ага төшкәннән соң аңладыгызмы инде мәхәббәтнең нәрсә икәнен? Әллә инде моңарчыда беләдегезме бу чын йөрәктән чыккан хисләрне? Беләйдебез инде, беләбез. Әйе, без бит инде мәхәббәт турында кинолар караган бар иде. Чыгыш ясаганнан соң ничек ярамак? Әйдәгез бездә шулай дигән. Әйдә. Кәрәзле телефон, смартфоннар ярдәмендә фильм төшерергә сәләтле талантлар белән аралашуны дәвам итәбез. Зур һәм өлкәнрәкләргә чират җитте. Таныш булыгыз, фильмның продюсеры кино төшерү буенча бар оештыру мәсьәләләрен үз колларына алган һәм үз җилкәсендә күтәреп барган кеше 180нче мәктәп гимназиясе директоры Илдар Искәндәр улы Саяхов. Менә дигән оештыручы әлеге иҗади проектта ул үзен яхшы актер итеп тә күрсәтә алды. Шунсы игътибарга лаек. Кинофильмда ул үзен үзе уйный. Оста итеп мәктәп директоры ролен башкара. Кирәк икәненә медальләр тагып горур итеп басып тора халык алдында, кирәк икән аксаклап таяк тотып бара, һич ялмый, кыенсынмыйча, һәм хәтта тамашачыларны шандыралырлык итеп егылып илата да ала ул. Белгечләр әйтүенчә, образга ихластан кирип, чын актерларча оста башкара рольне. Сәлим Мұратович, Әлфия апа! Сезгә ярдәм кирәктер, Сәлим Мұратович. Yok, рахмәт. Yok. Үзе камер олына. Су булса да бирим, Сәлим Борчылмагыз, Мұратович. Мин әйбәт. Әйдәгез. Әйбәт, мин әйбәт. 5 минут. Bir кемгә дә әйтә күрмәгез, мин үзем. Туктагыз кирәкми. 5 минуттан керегез. Илдар әфәнде, менә бу кино баррикадаларында авыр булды музыка. Ничек грәбез? Юк, алай да түгел. Мин сезгә булайрак бирәм әле. Авыр иттереп бирәм әле сорап. Авторучкасы киносын төшергәндә дошел до ручки дип әйтерлек руслар әйтмешли, мәлләр булмады. Булгаладымы? Бик авыр булды. Бу бик авантюрный проект. Моңа, салкын акыл белән бүгенге көндә ябышып эшли торган әйбер түгел иде бу. Чөнки бүтән сәбәпләр моңа бүгенге көндә каршы дип әйтик инде. İcat белән шөгыльләнү ул
бик ирекле кеше шөгыле. Без бүген үзебезнең менә шу көндәлек эшебез белән шул кадәр дип әйтик инде тыгыз һәм секунд вакытта аера алмыйбыз. Шуңа күрә моңа вакытта калмый. Ләкин без вакыт таптык. Нинди шартларда эшләнде бу кино? Бу кино ярты уку заманында, пандемия заманы. Күп нәрсәләрне алдан килешергә кирәк. Килешеп беткәннән соң инде барам дигәндә яңа төрле безнең чикләүләр килеп туада, тагын яңа мәшәкатьләр белән каршылашабыз. Башка финанс яклары да. Асын әйтеп торасы юк. Мен инде глобальный зур ниндидер мәшәкатьләр турында хәзер узак сөйлибез дип әйтик инде. Ләкин мәсәлән бер бүгенге көндә шушы 70нче елгы хәлләрне күрсәтер өчен агач мәктәп изләп табу үзе генә дә бүгенге көндә зур шул хәтле зур эш булды безнең өчен, авыр эш булды. Без эштән соң сагать 5тән соң чыгып китәбез. Һәм без тирә-яктагы шушы унлап авылны барлап чыктык. Безнең үзебезнең Татарстаныбызның географиясын өйрәндек. Сез география укытучысын алдыңызмы соңгы? Үзебезгә өйрәнергә туры килде бу. Үзебез география укытучысына әйләнеп беттек. Арча якларын, монда Казан тирәләрен барсын әйләнеп чыктык. Инде әгәрҗегә генә барып җитмәдек, хәтта чит республикалардан да күз алларга туры килде. Һәм безнең шырпыбыз бетте. Шушы лампаны кабыз алмыйча интектик. Каян эзләп таптыгыз дисез? Без аны эзләп таптык, бер юмарт дип әйтик инде, әбинең тәрҗәсен шакып, билдән кар йырып, бәрәңге бакчасы аша үтеп дип әйтик үзебезнең барас җиргә. Теге әбинең тәрҗәсен шакып, ул безгә ярдәм итте. Тәрәзәдән генә безгә шырпы ыргытты, шырпы ташлады. Шырпылар әбиләрдә сакланган икән. Әбиләрдә саклана икән. Әби бабайларда гына бар икән. Менә бу менә Олы Салабаш авылы менә шушы мөмкинлектән файдаланып, мин Мәрфуга апага, шушы Олы Салабашта яшәгән Мәрфуга апага зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Шушы эпизод, Мәрфуга апа, сезнең булышлыгыгыз белән безнең килеп чыкты. Сезгә зур рәхмәт. Hoppa! Garifullah düşündürdü. Saat 9 tulgan demek ki. Karim. Ulan bana kabız olun. Hey, mene. Allah aşkına, mene degen. Yaktıra. Bu şırpı әлбетте ул лампаны гына кабызмаган. Ул сезнең күңелләрдән индер жылылык, яктылык табызган кебек. Үткән замандагы, безнең чорлардагы, гомумән бу кино мине балачагыма кайтарды, минем белән эшләгән хезмәттәшләребезне балачагыбызга кайтарды һәм тетрәндергеч хәлләр бик күп яшәдек инде без бу кино барышында. Актер буларак бер сорау бирмәгән шул уңайдан. Кайсы эпизодлар авырдан бирелде? Үзегез өчен. Киноның иштәлеге буенча мәктәп турында булгач, әлбәттә директор булып эшләгәч, директорның ролен уйнау андагы үзенчәлекне бирү миңа бик авыр булмады, ләкин бер эпизод бар иде. Бу тантаналы 9 майга багышланган линейкада мин ветеран яшь лейтенант ролендә булдым. Бер үк вакытта һәм директор, һәм ул үткән заманда, то есть сугыш вакытында сугышка катнашкан лейтенант. Ул инде аксак, яраланган, таяк таянып йөри, һәм бите колы гына яралы түгел, аның күңеле дә яралы. Менә шушы күңел ярасын нинди генә хисләр хис итмәдек. Шушы урында хөрмәтле тамашачылар, сүзебезне бүлеп, бүгенгә хушлашып торыйк. Ә сез тамаша геройлары белән сау булашырга ашыкмагыз. Чөнки бик тиздән үзегезне үткәннәр белән бәйле кызыклы маҗараларның дәвамы көтә. Киләсе тапшыруда алдынгы мәктәп директоры кинопедагогик хакында сүз йөртә. Массовкаларда катнашкан бүтән балаларны санасаң 100дән артык була. Фильмның кызыклы режиссеры Хлапушканы эшкә җигә. Бу бик кирәк әйбер. Акча юклыктан инде шуны үземә ясарга туры килде. Уңган колхоз председателе пычрак юллардан Совет автомобилендә әлдерде. Авыл халкы дефицит
Hind чәйенә чиратка баса. Хөрмәтле авылдашлар, чәй бетте. Ә менә актер балалар дәррәү килеп ура кычкыралар. Һәм җиң сызганып, җиңү бәйрәменә әзерләнәләр. Үткән гасырның 70нче еллары авыл мәктәбе тирәсендәге маҗаралар тулы тормыш дәвам итә. Ә хәзергә пока-пока барыгызга да. Бик тиздән күңелле балачакның истәлек хатирәләре тулы яңа очрашуларга кадәр.